Здравствуйте! Вы, конечно же, знаете русский язык. Обратите внимание, что вы его знаете неосознанно. И только начинается предложение, примерно догадываетесь, какие слова будут сказаны в дальнейшем. Потому что язык – это набор сочетаний слов, штампов. Вы поймете, что человек не совсем владеет русским, если скажет «я ездить у трамвая». Так вот, любой язык состоит из речевых грамматических штампов, из определенной базы конструкций, которые и предлагаются в данном курсе. Каждое занятие – это определенные клише, которые вы сможете усвоить, не прилагая особых усилий. Просто слушайте, повторяйте и старайтесь выполнить рекомендации. Каждое занятие начинается с так называемого синтаксического словаря. То есть вы слышите татарские предложения и их перевод. Они подобраны так, что в каждом последующем уроке усложняются. Прослушайте эту часть несколько раз. Далее прослушайте тот же текст, только без перевода. Вы должны научиться его понимать и повторить за мной. Третий этап занятия – небольшой текст. Старайтесь его понять без перевода. Это и повторение, и контроль самого себя. Русский перевод предназначен только для того, чтобы вы смогли преодолеть некоторые трудности, которые у вас могут возникнуть. Кроме того, в конце занятия дается словник основных слов для самопроверки. Новые слова в словнике распределены ассоциативно или по темам. Если вы поняли татарский текст, освоили его, смело переходите к следующему занятию. Старайтесь не делать больших перерывов при прохождении курса. Если уж они случились, повторите и освежите пройденный материал. Надеюсь, что данный курс поможет вам не только в изучении татарского языка, но и общего осознания того, как изучать языки вообще. Желаю успехов! Татар тілінің әмәли фонетикасы. Авазы. Әни, әти, әйдә, әйбер, әнә, бәйрәм, қалам, дәрес, бәхет, белән, кирәк, сирәк, мәктәп, йөрәк, тәрәзә, әйтә, бетә, китә, җитә, килә. Әти белән әни эшкә баралар. Әти әнигә әйтә, әйдә мәктәпкә барабыз. Әти миңа бер әйбер дә әйтеп булмый диде. Эшлә, улым, эшлә. Эшләгән кеше дә хөрмәт булыр. Әрәмәдәге әрем әше. Авазы. Өй, өш, өс, өстәл, гөл, көн, төн, көз, көй, көзгө, түлкі, күлкі, сүлгі, бүтін, күрәк, ирәнә, иләнә, сөйли, гүрли, төрле. Өйдә гүлләр матур була.
Көзөн көннәр кыскара. Төнлә урамда матур көй ишетелде. Мин татар телен өйрәнәм. Быел абыем өйләнә. Ü авазы. Үрдәк, үрнәк, үзем, үзәк, үлән, үткән, үтенеш, үсемлек, үлчәү, үзешчән, күп, шүп, шүл, күл, күркә, үсә, үтә, үбә, үзгәрә, үлә. Күлдә күп балык була, ә чүлдә балык булмый. Үрдәк күп ашарга ярата. Ул үлән ашый һәм тиз үсә. Үткән елны мин үзәккә бардым. Анда бөтенесе үзгәргән. Мин үзем дә үзешчән артист кына. Тиз әйткеч. Күпер башында күп күркәгә кирәк күп керпә. Ж авазы. Җавап, җан, җил, җыр, җир, җиләк, гаҗәп, быжра, кәҗә, хуҗа, җомга, җиһаз, җөмлә, җылы, җирле, җәяү, җибәрә, җиңә, җыя, җырлый. Егеткә 77 һөнәр дә аз. Минем җырым җирдә туды һәм җилдә яңгырады. Кәҗә хуҗалыгында сарык хуҗа булмый. Тиз әйткеч. Җәйнең ямьле көннәрендә җиләк җыя Җәмилә. Ң авазы. Яңа, уң, яңгыр, моң, таң, күңел, сеңел, зәңгәр, җиңел, дуңгыз, шуңа, соң, чаңгы, караңгы, бәрәңге, яңгырый, аңлый, тыңлый, моңлый, ыңгыраша. Әле караңгы иде, яңгыр ява башлады. Мин соңга калдым. Бу эш җиңел булмаса да, мин аны аңладым. Шуңа тиз башкардым. Татар җырының ниндидер бер моңы бар. Аны аңлап та булмый, аны күңел аша сизеп кенә була. Х авазы. Һава, һәйкәл, һөнәр, һөҗүм, һәлак, һәр, һәм, һич, һаман, һәрбер, мөһер, гөнаһ, шәһәр, җәүһәр, җөмһүрият. Татар исемнәрендә Таһир, Зөһрә, Мәһди, Ибраһим, Һидаят һәм башкалар. Җөмһүриятебездә зур йөкле автомобильләр ясыйлар. Һәр егетнең яхшы һөнәре булырга тиеш. Таһир игенче. Шәһәребездә һәйкәлләр күп.
Галимҗан Ибраһимовка да бер һәйкәл куелыр инде. А авазы. Сан. Кар. Карт. Бар. Как. Шана. Сарай. Башмак. Карават. Карак. Җырдан. Ай югары, ай югары салкынга. Агач булса янар иде ишендәге ялкынга. Шигырьдән. Ал алмалар юа әни тезеп куя өстәлгә. Аша улым алма диеп берсен сузды Рөстәмгә. Хата сизде Рөстәм сүздә. Аша алма дисеңме? Аша дигәч алма диме. Алам булсын исеме. Авазы. Кырт. Ын. Кыл. Кыт. Пыт. Пыр. Авазы. Сыр. Кыш. Кырыс. Сын. Сыерчык. Карчык. Авазы. Гел. Беренче. Серле. Ике. Гер. Татар телендәге в авазы. Вакыт. Савыт. Бызау. Кәвеш. Авыл. Татар телендәге г авазы. Гармун. Каган. Иглан. Кымган. Гына. Шундый ук к авазы. Карга. Бака. Балык. Карак. Ярлык. Нишкә сүзләр. Өстәл. Бүрәнә. Эшләпә. Хәреф. Сүз. Рәсем. Бер. Ике. Өч. Көн. Тәрҗемә. Нәрсә, ничек, искәмия. Калын сүзләр. Арыш, балык, сан, баш, авыл, алтын, тугыз, сыйныф, башмак, кайда, кайчан, бара, торба. Айбер күнегүләр. Алмаштырганнардыр. Ачуланучылар. Әһәмиятлелекне. Башлангычныкы. Гомум дәүләтчелек. Җаваплылык. Ул яулыкларсыз. Мәсьәләләрдән. Müстәкыйльлек. Пәнҗешәмбәнең. Төрләндерергә. Укытучылык.
Үзенчәлекле. Үзләштерүчән. Үзәкчелекләрнең. Чагыштырыгыз. Как, хак. Корт, кырт. Сырт, сорт, сүрт. Бес, без. Сын, сын. Гөл, гол. Карт, корт. Кол, кыл. Мәк, рәт, шәп, фән, бәлеш, тәртә, чәйнек, тәлинкә, эшләпә, кәбестә. Мүк, күк, күл, күп. Бүре, күрәгә, үсәк, бүрәнә. Көн, төн, көл. Төлке, үрпәк, көрәк, үстән. Кәҗә, жын, җил, җир, җәй, җыю, җылы, җыр, рәнҗү. Соң, иң, аң, уң, таң, тәңре, бәрәңге. Һава, һич, һәр, һөнәр.